Татарстанның 50 яшь гаиләсенә яшьләр торак программасы буенча фатир алу мөмкинлеге бар. Торак сатып алуга субсидияләр күләме күпме? Бу хакта киләсе репортажда. Татарстанда яшь гаиләләргә ярдәм итүгә 50 миллион сумга якын акча бүлеп бирелгән. Яшь гаилә республика программасы буенча ипотека ставкасы элеккечә 7% кала, 50 яшь гаилә фатир бәясенең 35%-на кадәр субсидия ала. Молодая семья имеет возможность постановки на учет вне зависимости от того, где она работает. Яшь гаилә әгъзалары кайда, бюджетта яки бюджеттан тыш оешмада эшләүләренә карамастан исәпкә кую мөмкинлегенә ия. Татарстанның барлык 45 муниципаль берәмлегендә дә әлеге программа гамәлдә. Барлык яшь гаиләләрнең дә мондый мөмкинлеге бар. Фатирны яшь гаиләләргә түгел, республиканың яшьләр сиясәтен тормышка ашыруда актив катнашучы студентлары да аларга хокуклы. Һәрбер кеше үзенең портфолиосын тупларга тиеш, һәм дә инде ул да булса, иҗади кеше булса, ул да булса, спортта үзен күрсәткән кеше булса, портфолио туплап, безгә заявка бирә тиеш. Аннары безнең эксперт комиссия шуны күреп, үзенең критерий буенча оценкалар куеп, уже шул топ 49 кешене туплый. Гариза бирүченең шәхси мәгълүматлары, гаиләнең ташламалары һәм керемнәре булуын раслаучы белешмәләр, шулай ук беренче взнос фатир бәясенең 10%-ын түләргә кирәк. Документларның тулы исемлеге белән Татарстан Яшьләр министрлыгы сайтында танышырга мөмкин. Заявкалар 1 майга кадәр алына. Фарис Мөхәммәтов, Диана Дасаева, Татарстан яңалыклары.